Татарстан Яңа Гасыр каналында турыдан-тур эфирда таяны нуктасы тапшыру исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны төймәләр аша җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык нейтралитет билгесе. Региональ һәм федераль, региональ гына түгел, хәзер федераль интернет челтәрләрдә дә Россия күләм татар партиясын булдыру хакында фикер алышулар бара. Әйтергә кирәк, әлеге идеяны Фәннәр академиясе каршындагы тарих институты директоры Рафаэль Хакимов та яклап чыкты. Римзил абый, менә әлеге фикерне сез дә тәфсилләп язып чыктыгыз. Күбез без моның турында укыдык. Менә аның утопик, нигездә утопик идея диючеләргә сез нәрсә дип әйтә аласыз? Эшләп утопик булсын. Шушы мәкалә һәм шушы фикерләр бәхәс уятты. Шалтыраталар, эндәшәләр. Димәк, бу уже утопик түгел. Димәк, социаль база бар һәм кызыксыну бар, актуаль мәсьәлә. Дөресен әйткәндә, бу мәкаләдә мин Латвиядәге русларның туган тел, урыс телендә белем алуларын яклаган хәрәкәте турында әйткән идем. Инде 30% кына калган икән урыс телендә предметларны укыту. Мин әйткән идем. Татарларга да туган илендә, туган телендә физика, химияны укырга мөмкин булса, без бик бәхетле булыр иде. Яки Латвиядагы иммиграциядагы русларның хукукы, Татарстандагы татарлар хукукы, шушындый кыюгына фикерне әйтеп, мин уйлаган идем, шуның турында бәхәс булыр дип. Юк, фирка турында бәхәс булды. Чөнки бу идеяның социаль базасы халкы бар, ул актуаль. Бу татар халкы гына түгел, һәм татар партиясе турында сүз бармы, федерализм турында бара, һәм Россиядә бүген монархистларның Конституцияны үзгәртү турында хәрәкәтләре бар. Телләрнең зыян китерүе, Россияны җимерү турында сүзләр ишетелә һәм үзебезгә дә килеп җитте. Шушында ничек карап торасың? Димәк, татарлар һәм башка милләтләр, гомумән федерализмны яратучылар үзләрен якларга тиешләр. Алай булмаса, бу нинди әкәмәт була инде ул. Һәм нинди партия безнең шушы идеяга, ихтияҗга кушыла, канәгатьләндерә, без алар белән сөйләшү алып барырга тиеш идек. Һәм иртәме, соңмы шушы идеяны яклаган хәрәкәт партияга әйләнер дип уйлыйм. Монда чыннан да күп фикерләр яңгырады. Шулай да татар партиясы турында сүз бара. Русия кануннары буенча милли яки дини нигездәге партиялар мөмкин түгел. Менә Римзил абый әйбәт әйтте, федерализм партиясы дигән сүз әйтте, әйме? Ул булырга мөмкин милләтләр партиясы. Аның исеме шундый булырга тиеш, ул тартып торырга тиеш бөтен милләтләрне дә. Әгәр дә безнең Россиядә 30% урыс булмаган милләтләр икәнен исәпләгән очракта, бу партияның теләсә кайсы сайлауда 15-20% җыя алу мөмкинчелеге бар. Ягъни бу бик перспективалы. Шулай да Искәндәр, без моны әлбәттә күп әйтеп сөйләшә алабыз, әмма шулай да күбесенчә Римзил абый монда татарлар турында, татарларның мәнфәгатьләре, аларның борчыган проблемалар турында сүз бара. Һәм әлеге идея ничегрәк, Арслан? Юк, идея әлбәттә бик яхшы. Яхшы. Мөмкин булыр, тормышка ашырга мөмкин әлеге? Мөмкин әлбәттә. Әгәр дә ниятебез булса, мәсәлән, 1903 елда Русиядә бунт фиркәсе төзелгән иде, ул Яһүдләр партиясе. Аннан соң инде ул бунт системасының лидеры буларак Жаботинский, аннан соң Израильнең төзүдә актив ролен уйнады. Шуңа күрә ул тәҗрибә бар. Русия киңлегендә ул тәҗрибә бар. Монда әлбәттә безгә кануни яктан киртә бар. Әмма ләкин әлбәттә исеме башка булырга мөмкин. Моның. Әмма ләкин безнең бар иде бит регион России. Фиркәсе шулай бит, төбәкләр Русиянең төбәкләре партиясе. Ул Татарстан тарафыннан төзелде, аның төп идеологлары мондагы бәндәләр иде, шул Рафаэль Сибгач. Әмма ләкин ул үсә алмады. Нишләп? Чөнки безнең вертикаль дигән әйбер бар. Бер бюрократик структура. Безнең даирәләр, безнең элита моннан тыш яши аламы? Бу бюрократик системадан тыш юк. Яши алмый кызганычка каршы. Яки бу фиркә астан төзелә, мәсәлән, иҗтимагый инициатива белән, яки инде башка социаль ва сәяси вазгыять булырга тиеш. Аннан соң ул партияның шундый бер әйберсе бар, әйме? Менә без аны федерализм партиясы дип, ниндидер милләтләр партиясы дип атадык ди, әйме? Әгәр дә ул Татарстанда төзелә икән, аның башында Татарстан тора икән, ул барыбер татар партиясына әверелә шунлыкта. Без шуңа куштырнаклар эчендә татар партиясы дип сөйләшербез моның турында. Нәрсәдә нигезләнә. Әгәр дә милли сораудан башка бүтән сораулар, бүтән юнәлешләрдә программалар булса,
яхшы, кызык, чынбарлыкка нигезләнгән икътисади программа булса, анда сәяси системаны үзгәртү программасы булса, төбәкләр белән эшләү системасы булса, менә бу программада бәлки ул милләтләргә генә кызык булмас, ул башка төбәкләргә дә кызык булыр. Чөнки федерализм ул милли республикаларга кагыла торган әйбер генә түгел, ул күп кенә төбәкләргә кагыла торган әйбер. Һәм безнең бик күп көчле төбәкләребез бар, һәм алар да шул федерализмның юкка баруына борчылалар. Һәм бу да безнең базабыз була алыр. Әлбәттә, федерализм ул бик яхшы, ләкин партия булыр өчен бер проблема кирәк. Кешеләр проблема булса гына, алар бергә Безнең проблемалар җитәрлек түгелме? Мин уйлыйм, менә мәсәлән, хатын-кызлар проблемасы бүгенге көндә бик Сез хатын-кызлар гаилә проблемасын алга сөрәсез, шулай бит. Әмма мондый оешмалар җитәрлек. Монда татарларның мәнфәгатьләре мондай партияда барлыкка килергә мөмкин. Бүген хәтта хатын-кызлар гаилә проблемасы дип безнең анда Мәсәлә карагыз әле. Гордон хәтта президент булмакчы була. Безнең Сыра партиясы бар иде, безнең Эшмәкәрләр партиясы бар. Менә карагыз әле, безнең бер хукук бар шундай. Хатын-кызлар, балалы хатын-кызлар 1,5 яшькә хәтле пособие алалар. Аннары алар өйдә калырга мөмкиннәр, һәм 3 яшьтә генә эшкә чыгалар. Менә бу шундый ниндидер. Айгөл ханым, ул шушының белән генә хатын-кызларның проблемасы бетми бит. Менә монысы аерым бер зур тема, шулай бит. Монда без хәзер үзебезнең буңыбыз өчен борчылабыз. Менә Марсель әфәнде, сезнең бакчага да таш төште. Менә Римзил абый язган, хәтта шушы язмада да монда псевдо-либераль оешмалар турында да сүз барды, шулай бит. Һәм либераль монархия турында да сүз барды. Һәм сезнең карашыгыз ни дәрәҗәдә мөмкин хәл? Нәрсә әйтәсем килә? Ясап карасыннар. Инде монда проблема буларга тиеш. Безнең хәзер менә бүген көндә ЦИКта 64 партия зарегистрирован. Пожалуйста, ясап карасыннар. Бүген Единая Россия менә, ул тоже бывший КПССлар, наш дом, ваш дом булды, Отечество России, пока килделәр монда. Ясап карасынар. Мин бер сүз әйтмим. Безнең монда вообще-то Татарстан новый век. Раз ул бар. Безнең моцлары бар, кая киттеләр алар. Безнең менә булар хәзер булды. Апрельдән менә все без апрельдә, июльдә җыештылар тагын. Кашып киттеләр. Нигездә оешканда бөтенесе дә бик яхшы максатлар белән оеша. Мәскәүгә барам. Менә бүген Мәскәүгә барам. Безнең 31 ел була иртәгә съезд. ЛДПР ничек кем нәрсә әйтмәсен. Менә үзгә кызыгә карасыннар. Кирәкми мыскыларга. Менә кызыгә карасыннар, үзләр турында әйтсеннәр. Әмма безнең милләтебезнең проблемалары КГБ тарафыннан төзелде. Шуның өчен татар партияда булса, менә монда Марсель әфәнде, безнең шушы Марсель, мин мәсәлән сине бик игътибар белән хөрмәт итеп тыңлыйм. Без бит за, ясап карагыз. Жириновскийның беренче сайлау алды программасы милли республикалар бетәргә тиеш дип әйтте. Шулай булгач, әлбәттә, безнең татар партиясе, федерация партиясе нәкъ капма каршы бергә. Технологик яктан әлбәттә хәзер президент әйтте. Татарлар Татарстанда 30% торалар. Бөтенесе тегендә. Аннары Татарстан китәсең. Аның сүзләре вообще-то. Беркемгә дә кирәкми. Ясап карагыз. Может кирәк булыр. Дөрес. Ясап карагыз. Ул кирәкми дип әйтмәде инде. Татарстан партиясе түгел. Татарлар башлаган партия, ул татарлар 30-40 регионда яшиләр. Ул татар хәзер үк федераль милләт. Димәк, аның мөмкинлеге бар, кирәк булса 30-40 төбәктә. Конечно, ясалар. Финляндия, Китайда эшәү. Хөрмәтле җәмәгать, бар бит безнең бит шул ук вакытта автономия бар, федераль автономия бар, безнең башка оешмалар бар. Ничек уйлыйсыз, бу аларның эшләрен үзенә алмасмы соң? Аннары ала алмый. Бутамагыз, чөнки ул сәяси процессларда катнашу кануни яктан тыела. Руслан, алса аңлатып кит, аның нигезендә нәрсә ятырга тиеш? Нәрсә белән аерылырга тиеш? Татарлар партиясе дигән исеме астында, бренд астында бөтен милләтләрне үз эченә алып, бер федераль структураны төзү. Яңадан төзергә кирәкми. Бар 64 фирка дип әйттегез бит. Шуны аласыз да сатып алырга мөмкин аны. 15 миллионга, 20 миллионга мин инде аны ирәндем ул проблеманы. Сатып аласың да бөтен документлары белән съезд җыясың да уставка төзәтмәләр кертәсең. Все, шуның белән вассалам. Әмма ләкин бу хакта безнең даирәләрнең ихтыяҗы бармы? Монарга сәяси ихтыяҗы бармы? Юкмы? Алар бердән Россиядән чыгарга теләкләре бармы? Юкмы? Әгәр дә менә без җыелып, инициатива белән чыксак, безгә кем нәрсә бирер? Кем нәрсә бирер? Истән ни булмаса, ярдәм булмаса,
бу идеяның киләчәге юк. Венера, мен жауап берем. Идея белән генә кала шул. Ну ясап карагыз. Венера, мен жауап берем. Бөтен дөнья татар конгрессы. Марсель әфәнде, переживать без итә. Күп, дөрес. Ясагыз. Владимир Вольфович, әзрәк кенә башкаларга да мөмкинлек бирсәгез, Чөнки Римзил абый моның турында инде бер чыгып язды Бөтен дөнья татар конгрессы яки федераль милли мәдәни мөхтәрият, алар татар милли оешмалары, әлбәттә алар мондый партия төзелешендә союзник булып катнашырга тиешләр һәм шушы эш хәрәкәтнең алар иң алдында барырга да мөмкин. Ләкин алар сәясәт белән ачыктан-ачык шөгыльләнә алмый бердән. Икенчедән алар бары тик татар, федератив партия ул башка милләтләрендә үзенә ала һәм күпмедер дәрәҗәдә сәясәт белән шөгыльләнә һәм мәсәлән бу партияны мин хакимиятне яулап алыр өчен түгел, Русиянең башына утырыр өчен түгел, үзенең тәэсирен, үзенең таләпләрен тәкъдим итәр өчен һәм бүген эшләгән партияларның кайсысы безнең ихтыяҗларны канәгатьләндерә? Кемнәр Татарстанны һәм татар халкын яклый һәм татарлыкны һәм федерализмны яклый? Рәхим итегез, сөйләшәбез. Әгәр дә сез власть алырга омтылмыйсыз Без икән. кызык сөйләшеп утырабыз, кызык кына әйме. Әгәр дә алып карыйбыз икән, бүгенге көндә татарның партиясы инде бар дип карарга мөмкин, беләсезме? Әгәр дә партия төзү өчен Россиянең яртысыннан артык өлкәләрендә, төбәкләрендә аның вәкиллекләре булырга тиеш, әйме? Бөтен дөнья татар конгрессының бөтен төбәкләрдә дә вәкиллекләре бар, әйме? Әгәр дә шуны җыеп иртәгә партия итеп игълан итәсең икән, берсе көнгә аны регистрациягә алып барырга була, ягъни аның нигезе бар. Әмма инде татарлык дип кенә күтәрәбез икән. Син әйт, шундагы кешеләрне Менә бу иң мөһим сорау. Тагыз әле хөрмәтле җәмәгать, татарлар партиясе татарлар өчен генә булырга тиешме? Юк, алай була алмый ул. Юк, татарлар Исеме белән дә була алмый. Карагыз әле, заманында без тәкъдим иткән идек, әйдәгез әле бөтен дөнья татар конгрессы каршында. Руслан, әйдәле менә бу идеяны без рекламадан соң тәфсилләп сөйләшербез, бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа гасыр каналында турыдан-туры эфирда таяуны нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан Русланны туктатты. Менә кызып идеясын сөйли башлаган Руслан. Башта хәрәкәт төзергә кирәк. Милләтләр хәрәкәтен, шуның базасында фиркәне төзергә кирәк. Исеме дә ничек яңгырый бит? Милләтләр хәрәкәте. Милләтләр хәрәкәте, әлбәттә. Чөнки менә Искәндәр абый дөрес әйтте. 20-25%-ның потенциаль база безнең бар. Потенциаль база ул зур сан. Аннан соң Римзил абый белән мин килешмим. Әгәр дә син икән сәяси көч икән һәм властьны алырга омтылмыйсың икән, димәк син аутсайдер. Сиңа кеше ышанмас. Әлбәттә без лоббистик структурада булырга тиеш һәм дә безнең мәнфәгатьләрне карый торган оешма, ләкин власть өчен керешергә тиешбез. Шулай бит, Марсель абый? Власть пирогын бүлгәндә катнашуда әйбәт нәрсә. Мин әйтәм, менә бит итеп карагыз, эшләгез. Менә бит безнең ничек менә вакыт бара, бөтен әйбер әйләнеп бара. Может быть, бердә ярдәм итәбез димиләр, эшләгез. 146 миллион халык, 85 регион, более 190 наций национальностей. Почему бы нет? На ЛДПР бөтен халык өчен. Менә әйтәм. Бу сез дә татарлар җитәкчелеге. Кайчаннан башлап? Кайчаннан башлап ЛДПР бөтен халык өчен? Юк, җәмәгать, кайчаннан башлап? Жириновскийның әйткәне бар, мине шәхсән, мине татар кешесен Монголияга куарга вәгъдә биргәне бар, әйеме Һинд океанына итеп Әмма чыгарган. бүген без аның турында сөйләшәбез, без татар партиясе турында сөйләшәбез һәм менә айрат, әгәр дә тарихка күз салсак, Милли Мәҗлес, Ватан, Иттифак партиялары булды бит инде, нинди нәтиҗә? Бәлки безгә инде хаталар өстендә эшләргә кирәктер беренче чиратта һәм шуннан нинди нәтиҗәләр чыгарып яңа партия төзергәдер. Нишен барып чыкмады? Әлбәттә, инде менә бу 90-нчы елларда булган милли фиркалар, алар беренчедән барьер булды хокук ягыннан, милли фиркаларын төзергә ярамый. Икенче яктан төбәкләр дә үз фирканы төзеп булмый, ягъни төбәк эчендә генә булган фирка ярамас ул. Һәм инде әлбәттә инде хаталар өстендә эш турында сүз алып барсак, монда киң программа кирәк. Әйткәнемчә, икътисади программа дөрес булырга тиеш. Башка республикалар белән, мәсәлән, безнең көчле Саха-Якутия, Бурятия республикалары, Калмыкия һәм башкалар, алар барсы да көчле. Һәм аның төп идеясе миңа калса, көчле төбәкләр, көчле Россия булырга тиеш. Көчле милләтләр, көчле Россия дәүләте. Мин кайда ишеткәнем бар кебек инде. Юк, мин һәм истим, көчле милләтләр,
көчле Россия дәүләте. Аның турында сүз алып бармыйм. Милләтләр турында, гомумән милләтләрнең хукуклары турында. Милләтләрнең хукуклары турында бер көн. Һич тә юк дип уйлыйм мин. Чөнки кирәк тик менә хатын-кызлар мәсьәлә, мин һаман шуның турында әйтәсем килә, шул хатын-кызлар проблемасы булса, шулай ук без гаилә проблемаларын күтәрәбез. Шушы гаиләдә, шушы традиция, Милләтнең таяну ноктасы хатын-кызлар. Шуңа күрә хатын-кызлар партиясына булдырсак, безнең барлык мәнфәгатьләрен дә кайгыртачакбыз дип әйтәсез кирәк сезнең. Белән шөгыльләнгәнче Хөрмәтле җәмәгать, менә без Ул программаларны кем укыйсың? Кем укый ул программаларны? Кем дә укый? Ярты Казанның татар хатын-кызлары балаларын родной язык русский дип урыс классына илтеләр һәм шулай, менә мәсәлә, мин үзем 10 ел муниципаль җәмгыятьтә эшләдем. 16 ел, 6 ел әни булып эшләдем. Һәм шушы бер көндә миңа Казанда яшим, татар теле кирәк булмады. Менә беләсезме? Бер көн, ләкин балам хәзер мәктәпкә йөри башлагач, бик гади инде татарча сөйләшәбез һәм ике балам да сөйләшә татарчалар. Күп кешеләрнең сөйләшмәсе. Димәк, менә гаиләдә гаилә проблемаларын, гаиләдә гореф-гадәтләрне күбрәк партияга йөкләмәскә дисез. Без фикерегезне аңладык. Бер-берне бөтен без әгәр дә муниципалитетта бер татар сүзе сөйләшеп ишетмәдем ди. Бөтен проблеманы әгәр дә без кухняга, гаиләгә куып кертәбез икән, һәм без кухняга гына булай да бөтен җирдә әйтәләр, гаиләдә өйрәнергә кирәк, булмый гаиләдә генә өйрәтеп. Булырга тиеш. Милләт бөтен әйбердә дә бар, әйеме? Милләт ул фәндә дә булырга тиеш, милләт ул сәясәттә дә булырга тиеш, бөтен әйбер булырга тиеш. Хәтта ризыкта да, хәтта архитектурада да, хәтта шәһәр төзелешендә бөтен әйбердә, хәтта урамга Искәндәр, бик яратабыз яңгыраулы сүзләрне. Ни өчен әлегә кадәр бу сөйләшү буларак кала? Ни өчен бер кеше юк шушыны алып эшли башлый торган? Чөнки сәяси ихтияҗ юк һәм сәяси көч юк, сәяси, ничек дип урысча татарча әйткәндә политическая воля дигән әйбер юк, әйеме? Бүген сәяси монополия бездә, монополия. Әгәр әле без лидерлар турында сөйләшик. Менә әйттек, шуны иштырдык ди. Кем лидер булырга мөмкин әлегә партия? Лидерлар күп, алар калкып чыган, проблема түгел. Мин сезгә аңлатып бирәм. Карагыз әле, 1903 елда РСДРП фиркәсе җыелганда икегә бүленде. Большевиклар һәм меньшевиклар. Беләсез ничә кеше иде анда? 45 кеше. Шул 45 кеше анарсын яртыга бүленде дә. Шул кичкенә генә зур большевиклар анарсын ярты дөньяны яулап алды. Менә шул вакытта лидердан тора. Шунда да кайда. Безнең бармы? Высоцкийның җыры бар бит, әйеме? Настоящих буйных мало, вот и нет вожаков ди. Бүгенге көндә әз генә баш күтәрә торганнарны бастырып тоталар. Чөнки безнең менә Руслан дөрес әйтте, сәяси монополия бар, әйеме? Безнең бүген бар бер зур фирка, әйтик бердәм Россия һәм аның тирәсендә берничә аның тирәсендә әйләнеп йөрүче, аның җырын икенче тональностьта җырлаучы тагын 3 партия бар, әйеме? Монысы ЛДПР, коммунистлар һәм анда теге бер Гадел Русия дигән, әйеме? Безнең шуннан да артыкка ихтияҗ юк. Әмма без күрдек, бүгенге көндә без күрдек, тел белән бәйле рәвештә, милли мәнфәгатьләребез белән бәйле рәвештә милләтләрне яклардай бүген фирка юк. Ни өчен күтәрелде бу проблема? Бу бит тиктималдан гына күтәрелмәде. Теге вакытта иттифаклар, алар ватан партияләре, алар бөтенесе дә ниндидер теге 90нчы елларда бөтенләй бер уйнап кына эшләнә иде. Әйдә эшлибез, әйдә тиз генә җыелабыз да, 5 татар җыела да, 3 партия төзеп ыргыта. 5 татар җыела да, үзара талашып китә. Уйнап кына сырны да таратлар, монда турында сүз бармы? Сүз лидерлар турында гына алып барырга кирәкми. Монда экспертлар турында сүз алып барырга кирәк. Әгәр дә менә бөтен нәрсәне Кызыл Кирмән чыннан дигәндә рөхсәт итә. Әгәр дә ул программада нидер реаль әйберләр күрсә, анда нидер кызыл нокталар аркылы без узмыйбыз, нидер оппозицион лозунглар күтәрмибез икән, һәм безнең шундый тирәнтен эшләнгән программа булса, бәлки ул рөхсәт булыр, һәм ул рөхсәттән башлап инде без шул хатаны кабатлыйбыз. Мәскәү безгә нәрсә әйтә, Мәскәүнең авызына карыйбыз да һаман бер нәрсә эшләмибез. Бер нәрсә дә булмаячак. Әлегә ул дөрес бер фикер әйтте, әйме? Менә Кызыл Кирмән нәрсә әйтә диде, әйме? Мәскәү Кремле әгәр дә Мәскәү Кремле күрә икән, сәяси, икътисади анда вазгыять бүген шундый икән, әйме кыза башлый икән,
бу партия һичшиксез кирәк була. Шуңа күрә идеяны инде тарата башларга вакыт безгә, бөтен милләтләргә бу идеяны тарата башларга көннәрнең берендә ул барыбер Кремльгә барып җитәшәк. Вазгыятны үзегез күрәсез. Искәндәр күп очракта бит ул Бик менә шәп түгел. безгә рөхсәт итмиләр дип кенә, ул бик яхшы бит. Менә эшләйбез, чөнки рөхсәт дөрес. Бу күп кеше өчен Ким Татарстанны газиз итә ярата, кем милләтен ярата, һәр кем шушы партияның программасы хуплый ала. Мәсәлән, аның бренды Лидерсыз гына буламы? Мин Ремзил яратам абый? сине Татарстан дип салават җырласа һәр көнне. Ул да аның сырае булырга тиеш. Шушы телевидение башлый. Безнең хәтта проблемаларны күтәреп чыга торган лидерлар да юк. Ни өчен хакимият партиясе бездән читтә торырга тиеш? Алар татардан башкамыни? Бәлки теге 30-29 ноябрьдә алар ниндидер сәбәп белән генә тотылып калгандыр. Мәсәлән, хакимият партия Русия партиясенә гражданнар сугышында бар андагы әгъзалар шушы милли идеяны хупламаска тиеш. Бүген сайлауга барганда ни өчен шундый партиялар безгә әйтмәскә тиеш? Җегетләр, давай без сезне яклыйбыз. Татарлар, Татарстанны сез яклыйбыз. Безнең партиябыз хакимияттә, сез шаярмагыз. Улитрагыз ал дип әйтсеннәр, вәгъдә бирсеннәр. Әйдәгез сатулашмасак, килешүләр төзик. Әле бүген безгә бит 3 айдан президент сайлыйсы бар. Нинди әкәмәт бу? Ничек инде без ятим партиясыз яклаусыз калабызмы? Безнең президент Татарстан президенты да яклаган партия бар. Не ул партия әле безне һәм милләтебезне һәм республикабызны яклаганда бердәм тавыш бирә. Карагыз, анарсын көнчыгышта һәм көнбатышта анда тәҗрибә бар бит. Анда милли фиркәләр бар, дини фиркәләр бар. Анда христианский союз бар, христианский демократы, Каталониядә анда Батасуналар. Һиндустанда да хәтта бар мөселман фиркәсе, Һиндстан фиркәсе. Ник соң Россиядә юк? Чөнки без таләп итмибез үзебез. Ник соң Татарстан моңарча таләп итмәде? Бу таләп итүгә түгел, инициатива да. Корбан бәйрәме без кешеләр. Мәнфәгатьләребез бар. Менә безнең Татарстанда бөтен руководство татарлар. Алай түгел. Президенты 15 елда 95% булды. Пожалуйста, нинди проблема менә? Мин шуның өчен ясагыз. Нәрсәгә ясагыз? Потому что реально кемдер остан ясагыз, акча кирәк. Исәләшергә анда кирәк. Татарстан милләте ул татар дигән сүз түгел. Сез безнең нәрсәләрне әйтеп ятабыз инде. Ни өчен без 95% президент өчен бирдек? Чөнки без президентыбызны яратабыз. Менә алдына барабыз инде. Бу юлы да яратачакбыз менә әле мин беләм. Таң канны булса куер менә аны яшь малайны как раз аңар әле яшәргә. И булыр. Хөрмәтле җәмәгать, әйдәгез булгы көн турында сөйләшергә. Татарстан 800 миллиард түләде икән, һәм Татарстанның үзенә дә нәрсәдер калсын дип телибез икән. Бу Татарстан, бу татар эше генә түгел. Бу федерализм, Татарстан мәнфәгате, безнең якташларыбыз башка урыс Татарстандагы яшәгән урысларга Татарстан кирәкмимени? Яратмыймы икән? Яратучылар. Карагыз, Татарстанның үзендә федерализм сүзе даже тыелган. Сез нәрсә турында хәбәр итәсез? Шуңа күрә без Ник соң без менә ниндидер конференция җыеп, зур конференция, башка милли Кем республикалардан комачаулый, Руслан, кем комачаулый безнең менә Үзебез сүлпән, үзебез бер нәрсә дә эшләмибез. Салаватның мин яратам Я Кызыл Кирмән, я Салават Фәтхетдинов җырларга конкурс тели. Менә бөтен сәясәт шул Салават Фәтхетдинов. Ремзил абый, бик яхшы башланган ие, әйеме, менә нәкъ татарча булды. Иттифак партиясе турында сүз чыкты бит, әйеме, менә бөтен ватан партиялары, менә алар да шулай башландылар, әйеме. Зур милли партия дип башландылар да, Салават Закишның клибына кайтып калдылар, әйеме, менә Аңладым. Без Салават Закишның ул җыры бик яхшы. Ул татарның шын гимны, икенче гимнына әверелгән җыр, әйеме. Әмма моның белән генә тагын ерак китеп булмый. Әйе, бер йөзе булырга мөмкин бу әйбер. Ну, аның белән генә кая барабыз? Бүген безнең бар монда дәүләт безнең әйтергә тиеш. Казан Кремль әйтергә тиеш, әйеме? Мондый партия кирәк диергә тиеш. Әгәр дә мондый партия кирәк дип әйтелә икән, бөтен дөнья татар конгрессы тотынырга тиеш, һәм бөтен дөнья татар конгрессы шушыны җыеп чыга икән. Безнең башка милләтләр белән, башка халыкларның конгресслары белән. Без сезнең фикерегезне аңладык. Менә вакытыбыз безнең түгел, Ремзил абый. Менә шушындый милли проблемаларны дәүләт дәрәҗәсендә күтәрүче шундый структура булдыруда нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Минемчә, гражданнар җәмгыяте булдыру, демократия һәм халыкның бердәмлеге. Халык үзенә нәрсә кирәк, ул әйтсен. Нинди фирканы хөрмәт итә, нинди президентны тели, ул әйтсен, эндәшми тормасын. Менә шушы рухи ихтияр ул партия төзегән түгел, дәүләт төзи торган, милләтне саклый торган механизм.
Мин таяну ноктасы дип әйткәндә, беренчедән экспертлар, икенче милли республикаларда булган милләтләр өчен борчылып яшәүче җәмәгатьчелекләр, оешмалар булырга тиеш. Менә бу Нинди платформада булырга тиеш? Нинди платформада инде монда конференция нигезендә хәл ителә торган нәрсәләр була. Һәм бер механизм буларак мин әйтеп куям. Хәзер президент сайлаулары була. Һәм президент сайлаулары алдыннан безгә үзебезнең наказны бирергә кирәк. Барча халыклар, милләтләр җыелып, президент кем булсын, Путин булсынмы, Жириновский булсынмы, башка президент булсынмы, без үзебездән наказ әйтергә тиеш. Менә халыклар шулай дип күрә Россиянең киләчәген. Бары тик вакыт күрсәтәчәк. Мин уйлыйм, сайлауларда реаль тавыш бирсәк, бу партиялар барысы да төзеләчәк. Монсын инде вакыт күрсәтер. Сау булашабыз, исән-имин булыгыз.